Әнені түшімде көрдім. Пьеса. Икенче пәрде. Бірінші көрініш. Рәсіл өзінің офисында отыра. Кейіпсіз. Үстілдегі телефон трубкаларын алып қойылған. Бөлмесіне Сәркәтип қыз кіре. Ол арада Рәсіл өз алдына сөйлене. Yol деген. Yol. Не аңлата? Кім біле? Жырлап юлға шығам десем. Сәркәтип қыз біраз аптырап тыңлап тұрғаш індеші. Сіз не алғарға тырышам телефоннан? Әммә хаман заняты тұра. Телефон ішлемейме? Кім білендір сөйлешесіз ме? Анда тышта сізні таптыралар. Не деп жауап берерге білмейм. Рәсіл ise башында көтеріп тұрмай. Мин yok. Сіз yok екен, әлбәттә yok. Шулай дияргә киттем. Тоқта. Әйе, тыңлайм. Сұрауым бар. Әнеңні қашан көрдің? 3 ай шамасы электр. Ол қайда яши? Ауылда? Аңар неше яш? 60-70. Янына қашан қайтырға жиынасың? Бәйрәм жетсін? Қойсы бәйрәм? Яңа елмы, 8 мартмы, әлі сыбан тоймы, тағын 1-2-3 айданмы? Бәлки 3 елданы? Бәйрәм жеткеш дедім бит. Бүгінік қайт, бүгінік юлға шық. Бүгін мен бит іште бір атна ял берем. Лекен қараны, bu ял сыңа әнең янына қайтырға. Ял, хәзір кетсем ярый мы? Yok, тоқта. Ярый, әнеңе көп сәлем. Кетсем ярый мы? Yok, ашықма, башта жырла. Жырла? Сәркәтип қыз бүтінне аптырашта қала. Сен әлі бүтінне жырлый да білмейсіңдер. Білем, нек білмеске. Әнеңде жырлар білесің. Көп енді. Әсен мені әнелер турында біраз жырла. Жырласаң, премия аласың. Бір айлық қызмет көлеміндеме? Ну сұрый білесің, ә? Ярый, бір айлық болсын. Нешені жырлайм? Шулай көп білесің ме? Әнелер турында жырлар бит көп бол. Тұт та бірсін жырла, көңіліге ұшағанын. Сәркәтип қыз әлі бір жырының кейін башлап қарый. Сөзлерін исіне түшіре алмай. Әлі икенчесін шулай етіп мәш келе. Су буйыннан әнкей қайтып келе. Сақлай мені, яқлай мені. Юқалай түгіл мына бұла. Ақшал яулығын япқан. Қаз қаурайы қолында. Тоқта тағын бірсі бар еді әлі. Бүтін кіші біле тұрғаны. Әнкемнің дұғалары деп башаны. Хәзір. Тағын келі башы. Тағын сөзлерін ұнытып тоқтап қала. Міне күйлері құлақ түбіндегіне яңғырап тұра. Сөзлері де тіл ішіндағына. Шулай, күйлері құлақ түбінде, сөзлері тіл ішінде. Әжірлап болмай, ярый тоқта, ғазапланмайынды. Әмен ертеге еске түшіріп келермін. Премия азығыз енді әмі. Ялы болмаса да премиясы ейбет болар еді. Құшқа сапаги аласы бар. Сапаги деген... Премия yazmasam ауылға қайтырсың да әнеңнен сапагиға ақша сұрарсың енді сен. Қысқасы шулай. Бір атна ауылға қайтасың, һәм әнелер турында жыр үйреніп келесің. Шул шақта премияны сиңа язармын. Аңлашылды. Ярый. Ұнытып жібергенмін бит. Анда түшіроушы келді, күтіп тұра. Неге аны баштан айтмайсың? Мен аны қазанға салып қойнаташақмын. Шақырырға ма? Өзім. Хәзір шақырам, өзім шақырам. Рәсіл офисынан тозынып шығып кете. Һәм түш шыраушының желкесінен тұтып желтіретіп алып кіре. Әйдә, түрден оз. Түш шыраушы көзлері оқайған һәм аптырашта қалған. Мене сиңа псих. Рәсіл, сиңа ышанып мүлдірәп тұрған сулы шилекнің түбін қадақ білән барып дештім. Юғары кішілерге қаршы шықмайым деп жердегілерін тамағына сүйек болып отырдым. Түш шыраушы, бұлай китапша сөйлерге қойын ерендің, иптеш. Депутатлық әзірленерге де кіріштің мәлі. Сенің арқада мені біреуде нормал кішіге санамай. Әлі нешікіне санарлар. Санарлар бар. Сүйе көп мүшейнесің де итке eylenme. Кет әлі, не сөйлейсің? Қорықма әлі шул қадар. Сен айту жеңіл. Әмен міне шушында ішлерге тілейм. Менің орыным шушында йыртлар түзету. Бірде йырт түзеткенге ұшамағансың. Жырлашып отырайдығыз. Тыңлап тұрдым.
Тыңламасам да ишетилип тура коридорга. Яп аузыңны. Йыртнаны бүлмеде түгел, урамда тизилер. Миңа акча керек, шуңа килдим. Неге хисапка күчермәдең? Күчерәм мин сиңа күчермәйни. Кара әле. Не дим? Әле синең бер тапкырда юк дигәнең булмадымы соң ул? Кенефиге юк дип түгел, әйе дип утыралар. Юкның бер файдасы юк. Әнә барыбер сайланды. Ну, мин сәясәтче түгел, о кадәресен үк белеп бетермим. Ә менә шактый сәяси мәгълүматларым бар. Тузга язмаган мәгълүматларың белән пушаманга төшкәннәрне алдап йөр. Кризис вакытына шәп эш тапкансың. Ә миңа пушаманга төшмәгәннәр, хәтта җиңүчеләр дә юрата. Мәсәлән, синең җитәкчең. Кем? Ул күптән түгел бер төш күргән, әкәмәт инде менә сөйләп бетермәле түгел, көчкә йөреп чыктым. Шуннан bir кешенең төшен икенче берәүгә сөйли алмыйм. Һәр төш үзе бер сер. Кеше ни кадәр биектәрәк утырса, аның төше шул кадәр ныграк серле. Җитәкчеләрнең төшләреннән хәтта дәүләт серләрен белеп була. Шуңа күрә борын-борыннан патшаларның, ханнарның гына төшләрен юраганнар. Халык ил өчен җаваплы булганга күрә аларга гына иң мәгънәле төшләр керә ала дип санаган. Рәсүл кызып китеп аның якасына барып ябыша. Әйт, хәзер үк минем җитәкче ник күрде? Төш юраучы көчкә тын алып. Менә пысыйг. Рәсүл аның сайын кычкыра. Әйтдим, төш юраучы акрын гына суза. Узакка утырмый ул. Алалар аны. Алалар? Кая икәнен төгәл белмим. Но алалар. Шуңа күрә бер тапкыр юк дигәнең өчен шыр җибәреп утырмамын да. Чәчне агарттың. Уф, биттем дигән идем. Менә, алайса килешенгәнчә, стел тартмасын ачып акча алып бирә. Әмма тагын бер төшне юра. Күпме кирәк ансына? Төш юраучы стелдә яткан бер кагазны алып, соннар яза да Рәсүлнең алдына китереп куя. Пост клиентларга менә мондый бәя. Бу бит элеккесенә караганда 2 тапкыр күбрәк. Даими, постоянный клиентларга киресенчә ташламай ясыйлар. Белеп тор. Пост клиент, постоянный клиент дигән сүз түгел. Ягъни постлы дигәнне аңлата. Ярый. Әйдә утыр. Хәзер түләрмен. Ләкин кара аны, монысын сәясәткә бурма. Ничек телисең, шулай юрый. Белеп юра. Кыскасы, әни төшендә күптәннән мәрхүм әнисе белән очрашкан. Булар юлда басып тора икән. Шул вакыт өстен канатлы вертолет төшкән. Шуннан берәү чыгып, булар басып торган юлны җырлый-җырлый җәймә төслегенә әйтеп төргән дә урлап алып киткән. Ул юл карагы мин булып чыккан. Бу бит социаль төш. Социаль мәсьәләләр буенча җаваплы итеп куялармы әллә? Юкла. Әллә юл министрлыгынамы? Нинди министрлык? Монда сүз бөтен галәмдәге иҗтимагый тормыш турында бара. Аңлатып сөйлә. Әбиең, әниең һәм син, сез өчәү, 3 саны ул үткән, бүгенге көн һәм киләчәк билгесе. Ә юл шуларны бер-берсенә бәйли. Бүтән дөнья сугышы башланыр алдыннан үтә дә сизгер кешеләр кан кыйш, үтереш турында төшләрне күп күргән дип сөйлиләр. Шуннан да озак та үтми сугыш башлана. Ә менә безнең заманга килгәндә, әбиең, әниең һәм син, сез өчәү, 3 саны ул үткән, бүгенге көн һәм киләчәк билгесе. Ә юл шуларны бер-берсенә бәйли. Әкәмәт кеше булып чыктың әле син, әллә ниләр сөйлисең. Нишлим? Эшем шундый, опасный. Кемнәрдер төштә курка, кемнәрдер өндә курка. Ә хәзер менә әйтәм сиңа сер итеп кенә. Төш юраткан 2 кешенең берсе 3 саны һәм юл белән саташа. Анима мунди сизенә. Нәрсә сизенә? Анима мунди, дөнья җаны. Дөнья җаны нидер сизенә, кисәтә. Шуңар безгә бер-берсенә охшаш төшләр керә. Үткән, бүген, киләчәк һәм юл. Бик гади төшенчәләр, барысы да аңлашыла. Ләкин аларны ничек дөрес юрарга, бәйләргә соң? Шул хакта үземә төшкерсен иде. Дөнья җанын газаплардан саклар идем. Син миңа анда-мондаларны сөйләп торма. Мин төштә юлны урлаганмын. Менә шул нәрсәне аңлата. Шуны әйт син. Төш юраучы әйтерсең Рәсүлне ишетми, үзенең уйларын сөйләп бирә. Дөнья җаны, сизенә, белгертә, кисәтә, тик кешеләр күңеленә генә барып җитми. Рәсүл кызып китеп, син мине ишетәсеңме, юкмы? Үз җаныңны сакла. Яра, тыңлыйм. Нормаль итеп юра төшне. Ярый, юрыйм.
Түште юлны күккә алып менәсең бит. Әйе, шуннан. Димәк, юлың җирдә түгел. Рәсүл 1-2 минутка телсез кала. Аннары куркып кына сорый. Үләммени? Белмим, бәлки үләрсең, бәлки исән калырсың. Шаяртасыңмы? Юк, әкәмәт син. Акча түләп, үлем юратып утыр менә сиңа шушы булды. Тарихка шулай кирип калырсың. Иртәрәк әле тарихка кирергә. Телефоннан сәркәти белән эндәшә. Кир. Şey ясыйм әллә кофемы? Рәсүл, берни дә кирәкми. Мин хәзер корылмаларны карарга киттем. Сырасылар шунда диярсен. Бүген булмыйм. Әйдә аяклы юрама. Кая кирәк сиңа? Юл уңайынан уртартып алып барам. Утыртып түгел, ишертеп алып барам. Төш юраучы. Минем ушасы килми, шушында гына калам. Әнә хәзер кофедә керә. Иемә трамвайда кайтырмын. Әйдә. Юрамалар белән кеше башы катырып йөрмәсен башка. Әйдә. Ашыгып чыгып китәләр. Икенче күренеш. Төзелеш урыны. Рәсүл бер төркем җитәкчеләр, төзүчеләр белән төзелеп килүче корылманы карый. Тирә-якта йорт төзелеше бара. Алдарак иске йорт нигезе сакланып калган. Җитәкчеләр арттарак, алда төркемнән бераз аерылыбрак торган ике төзүче цемент булгата. Үзара сөйләшәләр. Беренче төзүче. Түрә һәрчак хаклы, бигрәк тә кәефсез чагында. Шуңа күрә җине котырган чакта эндәшмәүең хәерлерәк. Икенчесе. Шулай бәйләнергә теләсә берничә дип булмый. Эше шул дип тик торасы. Ни өчен тегедәй түгел, ни өчен булай, ул булай әйткән, ни шулай эшләнмәгән. Бәйләнергә теләгән кешегә сорау биткәнмени? Бүген прорабка эләкте. Бик белдекленеп тора иде. Тагын берсе хисап тота әле анда, инженермы шунда? Әнә китәргә җыена бугай. Шоферына кул булгады. Ярый, шактый узак торды бу юлы, китәрләр дә инде. Борылып капчыкта цементка үрелә. Шул вакытта беренче төзүче кычкырып җибәрә. Битте баш. Нигә? Күрмисеңмени? Әнә теге карттан килеп утырган. Рәсүл Идрисович китеп барган җиреннән туктады. Күрәсеңме? Әйдә якынрак барыйк, якынрак дим. Ни әйтер икән? Син нәрсә? Таш астында калганнан да булайрак булыр. Мин яхшысы өскә менәм, шуннан ераграк, әмма әйбәт күренә, тынычрак та. Әйдә, тизрәк алайса, бу табак карт янына киләләр, тизрәк үрмәлә. Ул арада Рәсүлнең акырганы ишетелә. Иң беренче чиратта ул прорабка кычкыра. Кем ул? Нишләп йөри монда? Прораб дер-дер калтырагандай җавап бирә. Без аны әллә тапыр куып җибәрдек. Куган сайын килә. Башына кирпеч төшсә, кем җавап бирәчәк? Иләс-миләсрәк карт ул, төшсә дә әллә ни зыян килмәс. Иләс-миләс булса да кирпеч төшерде, башы бар аның. Рәсүл бабайга якынрак килә. Прораб үз-үзенә сүгенеп куя. Китте дигәндә бәйләнергә сәбәп табылды, шукынып киткере. Рәсүл исә бу юлы инде бабайга кычкырып эндәшә. Башыңа таш төшкәнне көтәсеңме? Нәрсә монда каңгырап йөрисең? Бар юлыңда бул. Төзелеш теләсә кем буталып йөри торган урын түгел. Юлыңда бул, бабай. Җикеренмә, атаң яшендәге кешегә дип карт кинәт кенә аңа бик кырыс җавап бирә. Мин җикеренмим, шулай сөйләшәм. Карт урыннан бер тора, бер утыра, тагын тора, кулын селтәп куя да кабат утыра. Ул арада тагын нигез ташын сыйпап куя. Кайгырмагыз, башыма таш төшмәс, аз гына шушында утырыйм. Бу урын озаклам юкка чыгар. Таш түшәп куярсыз. Эшебез шул, бабай. Юк, гаепләмим. Искелеккә ябышып ятып булмый. Заман алга бара. Минем бер катлы үй урынына 14 катлы йөзләгән гаиләне куышлы иткән йорт калкып чыгар. Әнә тегендә төзелеш капкасына шулай дип язып куйгансыз. Сызымы тора. Укыдым, карадым, өйрәндем. Мин аз гына шушында утырыйм, уланнар. Тимәгез, карт кешегә. Нигезем белән хушлашыйм да, үз җаем белән фатирыма кайтып китәрмен. Кычкырмагыз да, кумагыз да. Әмма Рәсүл аны тыңламый, тавышын күтәреп. Бабай, сиңа берәр нәрсә булса, безнең башлар оча бит. Җикеренмә дим, узак утырмам, нигезем белән хушлашам да китәм. Салган гомер узган нигез бит. Икенче тапкыр килеп тормам, барыбер җитешмәм. Юкка чыгар. Рәсүл бераз тынычлана төшкәндәй, аның янына килеп утыра. Ярар, бабай, синеңчә булсын. Кайгырма, нигезең юкка чыкмас, әле тагын 100 ел торыр. Прораб, килә әле монда.
Прорабның башынан каскасын алып бабайға кидере. Китер цементны. Неге? Сиңа һәйкәл салам. Тиз китер. Прораб өстә утырганнарга дәшә, кул булгый. Төшегез, килегез монда. Алар цемент савытын төзелеп килүче дивар янына китергәндә, Рәсүл бабай белән сөйләшә кулына шунда аунап яткан бер эш бияләен алып кия. Аннары бер кулына савок, икенчесенә таш тота. Бабай, тот әйдә әнә теге кирпечне. Синең нигездә син салган йорт булсын. Ал кирпечне. Бабай да дәртләнеп китә. Иптәш начальник кушканга каршып торып булмас. Прораб төзүчеләргә өйрәтеп тора. Менә мондарак, якыннарак куегыз цементны. Рәсүл цемент алып сала. Бабай, куй кирпечеңне. Тагын цемент ала һәм үзенең кулындагы кирпечне куя. Аннары савыгын бабайга тоттыра. Хәзер үзең, бабай, үзең тез кирпечне. Бабай шаяртып, иптәш начальник бушка эшләтәсеңне белсәм, килеп тә йөрмәс идеме? Үз йортын салганга бабай берәүгә дә түләмиләр. Аха, начальник җавабы әзер. Ничек, тигезме, күренәме? Булай булса, сине ташчы итеп алырга туры килер, бабай. Төзүчеләргә карап, нәрсә карап каттыгыз? Прораб, иптәш начальник. Рәсүл аны яңа күргәндәй, ә син нәрсә, каскасыз йөрисең? Эшегез биттеме? Бабайның йортын вакытында төзеп бетермәй генә карагыз. Прораб бераз елмайгандай. Юк, тиз арада, тиз эш итәрбез. Барыгыз, эшләгез. Алар барысы бабай белән Рәсүл яныннан читкәрәк китәләр. Ну ничек, бабай, буламы? Ташчы булып буламы? Керек китеп кирпеч өйем өстенә барып утыра. Була, бу ничек булмасын? Бираздан ул да Рәсүл янына килеп утыра. Рәсүл исә аның белән чын күңелдән сөйләшә. Бабай, син әнине хәтерләтеп куйдың. Аның да картая күңеле бигрәк нечкәрде. Әле ныклап авырып киткәнче баскычка чыгып утыра да, тузып беткән өй бүрәнәләрен сыйпап куя. Аннары моңсуланып, 10 ел элек мәрхүм әтине искә төшерә. Үзенең телендә һаман бер сүз. Бу бүрәнәләрне атаң мич җылысыңна түгел, жан җылысында сакларлык булсын дип өйдә ди. Син шул бүрәнәләргә тотынып тәпиер өйрәндең ди. Һәм шулай итеп 1001 тапкыр кабатлый. Алай, атаң агач йортлар салса, күр хәзер улы күкләргә үрләгән таш йортлар торгыза. Дөрес, бабай, әти балта остасы иде. Мин балта тота белмәсәм дә, менә барыбер йорт салам. Әни дә шулай ди. Әтиң эшен дәвам итәсең ди. Тик әтинең бүрәнәләр күптән ишәрде инде. Җылыны да тотмый, бернигә кирәге калмады. Менә мин үзем коттедж салдым. Оныкларга да җитәрлек итеп. Күрсәң син аны. Ишеннән чыгасы килми. Таштан таш, эштән агач, тик барыбер әни шул үзенең ярым җибрек йортын ташлап бетермәде, сүттермәде дә хәтта. Эттереп кенә куясы бит. Карт берничә минут аны тыңлап торгачтан акрын гына сүзен әйтә. Эшерек булса да әниң өчен алар гади бүрәнәләр түгел. Гомер иткән, карты рухы. Аларга ире баласының кул җылысы сиңгән. Ул бүрәнәләр әниң өчен дөньялыктагы иң кадерле әйбердер. Менә миңа шушы таш нигез алтынга тиң. Эх, иптәш начальник, таш йортлар сала-сала күңелеңә цемент тузаны утырган бугай синең. Ата-ана нигезе, юксыну җирсү дигән хисләрне тоймый башлагансың кебек. Эштә эш бит, бабай. Ни дип әйтим инде? Шушы цемент таш арасында үтә гомер. Аннары Рәсүл сүзне шаярыуга борганды. Карале, бабай, син белеп бәйлки әйтәсеңдер. Ә менә син шуны да әйт. Ә ул цемент тузанын күңелдән ничегрәк итеп кая куялар икән? Анысын инде иптәш начальник үзең чамала. Берәү өчен берәү яшәми. Ул арада Рәсүлнең телефоны шалтырый. Ул телефонга җавап бирә, урыныннан ашыгып тора. Әйе, хәзер килеп җитәм. Хәзер килеп җитәм. Аннары бабайга борылып әйтә. Минем иптәш начальник эзли. Син, бабай, утыр шушында, яме, утыр. Күпме телисең, шуның кадәр утыр. Ә мин киттем, китәргә кирәк. Көтә, иптәш начальник көтә. Ярый, рәхмәт, узак утырмам инде, иптәш начальник. Рәхмәт, кумадың. Рәсүл китеп барган җиреннән кире борыла. Ә син, бабай, бераз ялгышасың. Цемент тузаны күңелгә түгел, тамак төбенә утыра. Анда да эшчеләрнекенә. Ә мин офиста утырам. Анда тузан юк бит. Кабат телефоны шалтырый. Әйе, тыңлыйм. Кем? Хастаханәдән? Ничек?
Хәзер килә алмыйм, чөнки минем җитәкчем җыелышка чакыра. Рәсүл аптырам, әле бер якка таба атлый. Тукталып кала да башка тарафка китә. Карт аны күзәтеп тора. Алай, иптәш начальник, алай. Кая барырга белмичә, башың буталган чагың. Шул вакыт Рәсүлнең киткәнен күреп торган прораб йөгереп килә. Киттеме? Әйе, әле генә. Ох, ниһаять. Бөтенләй китәргә уйламый дип торам. Мин дә китәм. Билем кузгалып тора. Акрын гына урыннан тора, чыгышлы башындагы каскасын прорабка кидерә. Салып бетер. Минем йортна, кара аны, ныктырсын. Өченче күренеш. Палата эчендә караңгылык. Бары түңгелек уты гына яна. Костюмын, галстугын идәннән өстерәп Рәсүл керә. Илгизә яткан карават буш. Рәсүл ипләп кенә әнисе янына килә. Иелеп аның кулын тота. Палата эчендә тынлык. Әлеге тынлыкны Рәсүл пышылдап кына бүлә. Ул әнисе белән сөйләшә. Әни, башта ук шалтыратуга килә алмадым. Шалтыраттылар, килә алмадым. Анда ашыгыш, җыелыш чыганнар. Әни, мине тагын да күтәрәселәр иде. Анда, кулын селтәп куя. Булгаттылар да ташладылар. Әни, синең беренче төшне дөрес юрамаганнар миңа. Әни, өченчесен үземә генә сөйлә инде. Юрап та бир. Син юраган юш килә иде бит. Костюмын әнисе караваты янына идәнгә җәя. Шуңар сабый бала төсле бөгәрләнеп ята. Әни, синең төшләрне дә юрый белмиләр. Әни, күрмисеңме хәлләремне? Күрсәң, сөйләшер идең үзең. Үзең юрар идең. Әни, менә өченче төшең нинди иде? Сөйлә әле. Тегеләрен беренчесен дә, икенчесен дә юрый белмәделәр. Юрый белмәгәчтен хәлләр дә әйбәт булмады. Ярар, әни. Мин сөйләнәм инде. Менә шушында гына ятам. Бүген шушында гына йоклыйм. Син мине үзең уятырсың. Төшләреңне сөйләргә яме? Ул арада палатадагы ут сүнә. Рәсүл шунда идәндә йоклап китә. Палатага Ринат Айратович керә. Аның белән бергә Шәфкать туташы да. Шәфкать туташы палатадагы утны яндыра. Алар ипләп кенә ишек төбендә сөйләшәләр. Кайчан килде? Төнлә. Бит шалтыраткач та килмәде. Әнисе бик авыр хәлдә иде. Шалтыраттым. Әллә нинди бетеренгән ул. Газетта да язганнар аны. Нәрсә дип? Вазифаларыннан азат ителә дигәннәр. Ишеттем мин ул хәбәрне. Беләм, ошаннар кыскасы. Сез барыгыз. 3нче палатага. Анда да бер авыруга система куясы бар иде. Шәфкать туташы чыгып китә. Доктор Рәсүлгә якынрак килә, аны төртеп уята. Сезгә монда керергә кем рөхсәт итте? Рәсүл уянып китә, әмма аны тыңламый, ишетми. Акрын гына урыннан тора. Әни һаман тын гына ята, һаман сөйләшми. Мин аңа эштәге хәлләр турында сөйләдем. Барыбер эндәшмәде. 3нче төшендә сөйләмәде. Сез борчылмагыз. Җавап бирә алмас сезгә. Әмма ишетүе бик мөмкин. Биредән чыгып китегез. Бирегә табибларга гына керергә рөхсәт ителә. Башкаларга ярамый. Ничек инде? Бу көнгә кадәр ярады бит. Моңарчы да ярамый иде. Катгый тыела. Теге авыру хатын дәгъва хаты яздымы ни? Юк, алайса нигә сөйләнеп торасыз? Тәртипне бозарга ярамый. Тәртибен кем белгән, менә сөйләшүегез үзгәреп киткән анысы. Барыгыз, чыгыгыз. Кума әле. Син миңа әйт, тагын күпме көтәргә? Әни кайчан терелер? Әниегезнең организмы соңгы көчен югалтып бара. Тиздән аңар бернинди уколда кирәкмәс инде. Турысын әйтәм. Нәрсә? Соңгы көннәре дим. Ничек? Яңа төр уколлар, яңа төр система билгеләдек. Аларның файдасы тими калмас дидегез. Әлбәттә, барысын да сынап карадык. Барлык тиешле медицина ярдәме күрсәтелде. Мин моның белән килешмим. Ничек килешмисез? Авыру тарихы белән шәхсән таныша аласыз. Безнең хастаханәдә берни дә яшерен эшләнми. Барысы язылып бара. Димәк, биредә тотуның мәгънәсе юк. Димәк, баштан ук моны белдегез. Баштан ук дип әйтергә ярамыйдыр. Чөнки
үміт бар. Һәр организм медицина өйрәнеп бетермәгән үзенчәлекләргә ия. Шуңа күрә бу сорауларга җавап бирү авыр. Аңлашылды. Менә хәзер аңлашылды. Каршыңда зур түрә басып торганда сөйләшүең башкачарак иде. Әнине дә бернигә карамый аякка бастырырга әзер тора идең кебек. Аңлашылды. Белмим, сез ни аңлагансыздыр. Без булдыра алганча ярдәм иттек. Кулдан килгәнчә тырыштык. Шулай, ярдәм иттегез. Дөресрәге үзем мәҗбүри кул чаптырдым. Үзем юл урладым. Хак, үзем мәҗбүри кул чаптыруларга корылган юлсыз замана корырга маташам. Үземнең тормышымны шулай корырга маташам. Мәҗбүри кул чаптырам, юлларны урлыйм. Ни сөйлисез, аңламыйм. Без медицина күзлегеннән караганда, хәтта тиешлесеннән дә артыграгын эшләдек. Тырыштыгыз, ничек кенә тырыштыгыз. Кычкырмагыз, яныгызда каты авыру ята. Табиб авыру көн булуга карамастан даваларга тиеш. Ә моны оныттыгызмы? Доктор бүтән сабырлыгын җыеп, кычкырмаска тырышып, сүзен дәвам итә. Тиешле медицина ярдәмен алга таба да күрсәтергә әзербез. Әмма мин табиб кына, тәкъдир язучы түгел. Шулаймы? Ә тәкъдир язучы мин, белеп тор. Мин ничәшер катлы йортлар салдым. Кирәк икән өстәл сугып, кирәк икән акыл белән меңләгән кешене буйсындырдым. Мин илдәге сәясәтне үзгәрттем. Мин үзем теләгән кануннарны керттем. Мин үзем тәкъдир язучы, белеп тор. Тавышламагыз. Ишет, мин тәкъдир язучы. Рәсүл Идрисович, гафу итегез, сезне бүген менә бу авыру ананың улы дип беләм. Һич кенә дә башкасы түгел. Шуны да истим. Кичә ашыгыч рәвештә сезне чакырдык. Әниегез авыр хәлдә иде. Шулай да әле аның гомере дәвам итә. Әмма сез чакыргач та килмәгән һәм төшләр дип саташып йөри торган, төшләрдән үзегезгә файда эзләп йөргән бер ананың улы. Менә шушы ананың улы гына. Тынып кала. Берничә минуттан гаепле кеше төсле башын ия, аннары күтәрелеп әнисенә карый. Әни, ишетәсеңме мине? Әни. Шул мезгелдә әнисе әйтерсең, уянып киткәндәй була. Һәм акрын гына күзләрен ача. Улына туры карарга тырыша. Шул вакыт аның күз төбендә берничә яшь бөртеге күренә. Рәсүл моны күреп тетрәнеп куя. Әни миңа карады, күрдегезме? Мин моннан бер кайда китмим. Әни, елама, ачылама. Кичә синең янга килмей җыелышка киттем, әни. Үзем дә сизми калганмын. Миңа Кәнәфи синнән дә кадерлерәк әйләнгән, күрәсең. Бармый калсам, үземә начар булыр дип курыктым. Ул мине җыелышта битереп ташлар өчен генә чакырган икән. Мин сине алдый алмыйм, кулымнан берни килми икән. Хәтта түрә булып та, Кәнәфидә утырып та. Буйсынганнар баш күтәрде. Үзгәргән сәясәт артыма типте. Керткән кануннарыма көч бирә алмадым. Тәкъдир язучы минме, әни? Юк, әлбәттә. Нишлим? Минем бер көчем юк икән. Доктор аны аз гына әнисеннән айырырга теләгәндәй җилкәсенә кагыла. Әниегезнең җавап бирерлек кеше юк. Китегез, мин сездән сорамыйм. Мин әни белән сөйләшәм. Кермәгез арага. Әни, тешләреңнән үземә файда эзләдем. Аларны бары күңел белән тыңларга гына кирәк булган икән. Рәсүл әфәнде, алга табада монда калдырсагыз әниегезне, эндәшмәгез дидем. Кермәгез зинһар арага. Менә бу авыру ананың улы буларак үтенәм. Эндәшмәгез. Мин аны башка биредә бер генә көнгә дә калдырмыйм. Әни, улың буларак соңгы теләгеңне генә үти алам. Син бит баскычта утырганда шушы бүрәнәләрдән үлгәнчә айрылырга язмасын дип теләгән идең. Исеңдәме? Мин сине хәзер үк авылга, гомер иткән өеңә алып кайтам, яме? Әни, авылга кайтабызмы? Әни, кайтабызмы? Шул мезгелдә әйтерсең әйе дип эндәшкәндә, әнисенең кирфекләре селкенеп куйды. Күрдегезме? Әни күзен йомып алды. Кайтабыз. Без үзебезгә, авылга кайтабыз. Рәсүл әнисен күтәреп ала. Моны көтмәгән доктор аптырап аңа каршы чыга. Туктагыз, булай ярамый. Башта документларны тутырга кирәк. Юлыма аркылып чыкма. Әнисен күтәреп алып чыгып китә. Доктор аның артыннан кычкырып кала.
Медсестра, коясыз, туктатыгыз аны. 4-нче күренеш. Ярты ел чамасы вакыт узган. Түзелеш урыны. Йорт төзелеп бетеп килә. Бийек күтәртмәләр өстендә ике төзүче үзара гәпләшеп тора. Алар янында гадәти киемнән Рәсүл күренә. Төзелеш яныннан як-ягына карана-карана Илгизә узып бара. Кулына ниндидер төргәк тоткан. Аны өстен Рәсүл күреп ала да каршына йөгереп чыга. Исәнме сеңлем? Исәнме Рәсүл абый? Ничек таптың? Офиска бардым, анда сәркәтибең җырда өйрәндем, премиясын гына язучы юк диде. Иптәш начальник түгел инде шул мин хәзер. Алайда менә, яраткан эшемнән китмәдем. Монда төзелештә эшлим хәзер. Вазифам Нәфидә утыра торган түгел, шулай да, монда да үземчә җитәкчелек итәм. Үзең ни хәлләрдә? Теге вакытта хәлең начарайып киткәч, палатада сине күрмәгәчтен, төрле уй килде. Үзең әйтмешли, тәкъдир күрәсең, исән сау икәнсең. Табибларны бер тапкырда чаптырмагач, нәрсәгә реанимациядә ятып торырга. Булай да озак ятмадым анда. Гадәти палатага күчерделәр мине. Аннары өйгә терелеп кайтып киттем. Килүең әйбәт, юллап та йөрисем калмады. Юлламакчы идеңме? Соң, 3нче төшне сөйләмәдең бит әле. 3нче төшне? Әйе, 3нче төшне. Беләсем килә, анысы ниндирәк икән? Ул төшләргә ышандым дип кенә әйтмәгез тагы. Әни бер хәл килеп чыгасы булса, төш күрә дә тизрәк миңа сөйли иде. Баласы өчен жан атып торган аналар сизгерлеге инде ул, Илгизә. Тик син бит ир-ат кеше. Көндә җитди карарлар кабул итә торган түрә, ничек төшләргә ышанасың инде? Хәтта әле юратып йөргәнсең. Әнинең төшләрен миңа гына атап йөрү бала чактан канга сеңгән дип әйтимме? Әмма аларны чит бер кеше сөйләгәнгә гаҗәпләнмәдегезме? Аптырамадыгызмы? Аптырадым, яшермим. Ышандым да, ышанмадым да. Илгизә, син бит үзең тыңла гына дидең. Тыңладым, үземчә юратырга тырыштым әлбәттә. Бераз соңрак исә төшендем. Ә менә әни сиңа ул төшләрен ничек сөйләгән, анысы турында башка тормадым. Ничектер андый халәттә түгел идем. Терелгәч үзе әйтер, дөресен дип өметләндем. Әйдәле, сөйлә 3нчесендә. 3нчесендә сөйлә. Әйе, әнигә сөйләмәскә сөйлим. Тыңла. Әниең сиңа бер савыт юарга бирде. Шуны ышкый-ышкый хәлең бетте. Савыт шундый ялтырады, алтын диярсең. Әниең аны сөйнә-сөйнә кулына алды. Әмма кинәт кәефе кырылды. Савытның эченә караганда тышын чистарак югансың, улым. Хәзер эчендә юк диде дә кире бирде. Барысы да аңлашыла, Хәтта сорау да тумый. Алай гына бетмәде ул. Әмма калганын сөйләгәнче, Рәсүл абый, бер нәрсә әйтергә тиешмен. Әйт, тыңлыйм сеңлем. Моннан 1 ел чамасы элек әнидән хат алдым. Авылга чакырган. Үзе генә башкара алмаган гозерләрен язган. Коръән ашу укытасы килә икән, мине дә сагынган. Әйтәсе килгән сүзләре дә күп җыелган. Хат озын түгел иде. Тиз-тиз генә күз йөртеп чыктым да шкаф киштәсенә алып куйдым. Эшем күп чак иде. Бер никадәр вакыттан соң әни кинәт кенә күршеләр кулында якты дөнья белән хушлашты. Йөрәге тоткан диделәр. Дөньяда ялгыз калып, кайгыдан ширгә сабыштым. Йөрәгемә тиде. Ашыгыч ярдәм чакыртырга туры килде. Шулай итеп хастаханәгә эләккән идем. Алай, кайгың зурдан булган синең. Берничә көннән төшемә әни керде. Башта 1нче төшне күрдем, аннары 2нчесен, 3нчесен. Палатада сезнең кыланмышларыгызны күзәтеп, аңсыз анагызны кызганып ятканда, шул төшләр кат-кат исемә төште. Үземнең хаталарымны уйладым. Ләкин түрә кешегә сүз җиткерүе җиңел түгел. Шуңа күрә төшләрне минлегегезгә тиеп булса да тыңлаттым. Ачуланмагыз, алдарга теләмәдем. Бары ярдәм итәсем килде. Рәсүл абый, төшләр әнинеке түгел. Алар бары минеке генә. Беләм. Авылга кайткач белдем. Син аларны үзең юрадыңмы? Юк. Юрарга соң иде инде. Хәзер калган өлешен сөйләп бетер. Анысы нигә? Әйтеп торам бит, төшләр минеке генә, әниеңнеке түгел. Төшемдә мин үз әниемне күрдем. Шул вакыт артта төш юраучы күренә. Өстән баскыч буйлап төшеп барган җиреннән туктап кала. Илгизә Рәсүл аңар игътибар итми.
Meni məni avulda аңына келді. Mərhum bulur aldından. Hoşlaştık biz anın bilen. İlgize, şuna eteyim. Senin əniyin mi, benim əniyimi, ne diyor ayırma? Alarının bitinisinin uyları bir tisli. Düşlerinde balalarının kurgendeki kibik, balalarının düşlerine kırıvları da yok qağına tügül. Neşikkine etip yurasak da, aldağı iki düş şunu ispatladı tügül mü? İlgize, sözün devam ete. Düşüne devam ete malaysa. Әне шығып кеткеш, сауытны қабат юарға тұтындым. Өзім есе терезеге үріліп тұшқа қарадым. Анда әлі қапқа түбі, әлі пішенлік білмейм. Нежіктір аңлашылы бітмей тұрған жер көрінді. Міне шында қапқа дей орындықларды әбилер тізіліп отырған. Алар янына ол шақта көпке еш әнейімде елышты. Ярыны көрші тиреде ешауші еш келінлер, жеңгелер істелді. Тағын башқа таныш түгіл апалар көрінді. Әлі не қадар жиылдылар. Бұлар барысы да әнейлер екен. Құлларын Amin tutqandağı gibi gitip koydular. Resul de şulay kulun uşlap koya. Şundan bir artlı tilge keldiler. Jir ve kökler barçası Allah'nıkı. Ol utirir ve tirgizir. Allahudan başka huja ve yardımcı yok. Allah'ım balalarımızga, sabilarımızga isenlik, sağlık bir. Yürgen yolları keng, kılgan amelleri izgilikten tırsın. Gönüllerinden iman şafkat gitmesin. Ömürkeyleri zoyaga, eşeklikte olmasın. Tawfiqlı bulsunlar. Bizge Allah təqdir qılğan nərsədən başqa нәрсе irişməz. Balalarımızga, anıqlarımızga xeyir Fatihada qalarga yazsın. Amin. Amin. Mene gümümen yurarga da kerekmi? Bulay da anlaşıla. İlgize göz yaşlarını sürtüp koyup. Alaysa düş yuravşıga barıp durma indi. Resul anın şayırtkanından külüp koya. Barıp durası yok. Özü bitminde. Menin brigadada taşçı bulup biri. Özü kildi. Dünya janı ne kesetkenini türeler tüşünden izlep ardım di. Özü ol bulay mine degen yigit. Hamze isimli. Bu arada düş yuravşı da şulayık amin tutup koya hem temem gajapka kalıp orunundan qozgala almıydıra. Resul abi sen men aşılanmıysa mı düşler işin? Yok alar bit kenefidengine düşürdüler. Nige aşılanayım? Öz aldına külüp koya. Çınlap etkende kirisince, düşlerine rahmetlimin. Alar eniyimni de, meni de kutkardı. Yok ise başka kelip çıgasıydı. Dağın mecburi kol şaptırıp, başkalar yolun urlap yürüyüşe türeden ne mağne? Meni hastahanede çınlap tanımadın mı? İsine düşürmedin mi? Hastahanede tanırlık halde tügüleydim anısı. Şulaydı. Hazır, qarağız ali, meni tanımadığız mı? Nege alay desen, yok köpek, yok. Hastahaneden başka jerde көргенім yok seni. Türelerge günde yüzde bir kişi kire. Koyan barısı isinde kalsın indi. Min bit bulaygına kelmedim. Rahmet yüzüne mine bu bulekini alıp keldim. Kolundağı türgekini Resulge tuttura. Bulek? Mena mı? Resul türgekini ala da bir neçe adım algara gitip süte başlay. Түш yıravşı hamanda bir gajepka kalgan keliş kızga taba atlay. İlgize Resulge qarap tura, anı көрмей. Şul vaqt üstten birov jitke ketigiz dep kışkıra. Yigit kızını qutqarga tırışa. Жетізгіне өзіне таба тарта. Үстен бірнеше таш қыз басып тұрған орынға қойыла. Аңарда тие. Қыз Хамзе алдына йығыла. Рәсіл қорқуынан нишләргә білмеше кышкырып жібере. Илгизе. Түш юравшы үнче сөйләнә. Dünya жаны. Илгизе, исәнмисең? Құтқардыммы? Құтқарга өлгермәдемме? Түшләре башыма барып җиткәч кенә. Resul, zingar hazırgına bulsa da birini yurama, Yurama, İlgize. Kızını uşuna getirge tırışa. Ol arada düşüravşı haman silene. Ağarda bit, Resul abi, ağarda bit dünya janı. Birinci düşü huplavşılar tabılsa da izgilikке kul kütermedi. Yurama dilersin ay. İlgize, nihal. İkincisi buğunlar arasındağı beyleniş yuğalganını bilgirdi. Resul abi, anladın mı hazır? Üçüncüsü neydi bularga tiyişligi biz haqında? Dünya janı bizni kisete. Resul ol arada İlgizeni, uşun yuvaltgan kızını ağına getirge tırışa. İlgize, indeş bir söz, İlgize. İlgize uşuna kile, biraz başın kötere, yağına qarı. Ne buldu? Түш yuravşı. Sen de bilesin mi dünya janı? Resul açılanıp anı şitkete. Tilli yurama, jitti mi sana yok mu? Tukta diler silen önünden. İlgize birini anlaşmay. Ağır solay.
Шул ук вакытта көлгәндәй итә. Үз-үзен аңлаш мәсьәләне. Чиратта кем? Минмени? Мин инде чиратка мәҗбүри кергән. Төш юраучы ул арада кабат сөйли. Дөнья җаны төшләрен дөрес юраганда көлә, хәтта таш атсалар да. Илгизә ушынчы үзен тотып торган егеттән читләшә. Нинди таш? Мин кем таш атты? Аңламыйм, нидер булды? Башым авырта. Рәсүл аны тынычландырырга тырыша. Без бит төзелештә ялгыш төшерделәр өстән. Таш кыйдылар синең башыңа. Эх, бер сүгенергә теге табиб кебек итеп. Төш юраучы аңа аптырап карый. Дөнья җаны сүгенәмени? Нәрсә дөнья җаны диме? Ни сөйли ул Рәсүл абый? Әй, аңар юрарга гына куш, әллә нәрсәләр юрап бирә шунда. Төш юраучы аларны ишетми дә кебек. Син анима мунди, төшләрен күргәнсең. Синдә дөнья җаны. Күпме әйтергә була, һәркемнең үз җаны. Анда мондаларыңны калдыра. Бар тизрәк ярдәм чакыр, чап. Төш юраучы сикереп тора да чыгып чаба. Ашыгыч ярдәм кирәк, ашыгыч ярдәм. Илгизә башын тотып утыра. Рәсүл абый, бүләкне күрдеңме? Бүләкне карадыңмы? Хәзер. Кулындагы төргәкне сүтеп бетерә һәм эченнән чыккан китапны укый. Рәсүл Идрис улының матди ярдәме белән дөнья күрде. Бүләгем, Рәсүл абый. Кабат түрә булгач та ыргытма, яме. Китап? Әнине төшемдә күрдем дигән китап. Шул арада төш юраучы кире йөгереп керә. Рәсүлгә игътибар да итми, Илгизәне кочагына ала. Килеп җитәләр хәзер, аз гына түз инде, яме. Булсын, Рәсүл абый әйткәнчә булсын. Һәркемдә үз җаны, дөнья җаны димәсеннәр. Әмма барыбер, син минем өчен үзең бер дөнья. Әле төшләреңне тагын да юрармын. Кыз ни җыларга, ни көләргә белми. Сөйләсәм, әлбәттә. Син Хәмзә бит, әйме? Әйе, Хәмзә. Ә мин Илгизә. Таныш булыйк. Рәсүл бер үк вакытта аптырап, шул ук вакытта ниндидер бер өметле караш белән яшьләргә карап куя. Ул арада Хәмзә Илгизәне тагын да ныграк үз кочагына ала. Авырткан башын сыйпап куя. Рәсүл исә китапның соңгы битен карый, укып ала. Карагыз әле, монда бит соңгы битендә кочаклашалар дип битми. Бөтенләй башка сүзләр язылган, ә? Булырсың. Түрәнең түрәсе дә булырсың әле. Кабат түрә булгач, китапны гына ыргытма, дип тәмамлана. Кыз елмаеп көлеп эндәшә. Синең өчен шулай, Рәсүл абый. Ул китап синең өчен. Мин үзебезгә башка китап язармын, күрәсең. Хәмзә шул кадәр шатланып кызга яратып карый. Тамам. Пәрдә. Укыды автор Айзрәк Кәриева Акчура.